халық алу компаниясы безнең өчен һәр даим сәяси төсмер ала. Һәр даим. 2002 елда да, 10 елда да һәр даим шулай. Татарны гел бүлгәләнү процессын күзәтәбез. Башкаларны бүлмиләр, бүлсәләр дә 2-3 төркемгә, мәсәлән, менә бу халык санын алу процессында безне 33 төркемгә бүлделәр, анда татар мишәр, мишәри татар, татарский мишәр һәм башка кешеләрнең башларын бутый кызганычка каршы. Әлбәттә, ул ниндидер теге субэтник төркемнәр бар алар, но без бер бөтен милләт, без сәяси милләт, шуңа күрә безне бүлгәләү ул дөрес булмастыр. Мәсәлән, русларны бүлмиләр бит анда, кривичи, римляне, башка кабиләләргә яисә анда субэтник төркемнәргә. Они эшләп соң татарны бүләләр, мәсәлән. Монда безнең тарихчылар һәм безнең экспертлар әйтүе буенча, ул махсус эшләнелгән, чөнки 2002 елда Казан белән килештереп ясалган кайбер әйберләр бар иде. Ниндидер теге түгәрәк өстәлләр оештырып, әңгәмәләр оештырып эшләнелгән әйбер. Хәзер гомумән безне чакырмыйлар. Менә махсус институт бар, этнология һәм антропология институты. Шул менә бу списокны, исемлекне бирә дә Росстатка, шул аны куя. Нишләп, нинди нигездә эшләнгән ул, каян чыгарылган, нинди чыганакларга таянып эшләнгән, беркем дә белми. Нинди методология буенча эшләнгән, кем дә белми. Димәк, ниндидер Мәскәүдә утыручы кешеләр татарның язмышын хәл итә, без берничек тә катнаша алмыйбыз. Минемчә, бу гомумән җинаят. Җинаят, чөнки милләт үзе хәл итәргә тиеш. Без анда 3 өлештән торабызмы, 5 өлештән торабызмы, яисә без бер бөтенме? Ну, бездән сораучы юк кызганычка каршы. Шуңа күрә без моңа үзебезнең җавабыбызны бирергә тиешбез. Әлбәттә, менә бу процесс вакытында, язылу процессы вакытында үзебезне татар дип язырга тиешбез һәм менә безнең бу җитди бер җавабыбыз булыр иде. Руслан әфәнде, менә Җанисә буңайнан миңа сорау бирәләр. Татар аз булса ни, күп булса ни? Мин аларга үземнең җавабымны үзем аңлаганча бирергә тырышам. Ә менә сез нәрсә әйтер идегез? Нәрсә бирә ул татарларның азлыгы яки күплеге? Ну, беренче чиратта, әлбәттә, моның рухи ягы бар, психологик рухи ягы бар. Чөнки менә без күп эшлибез бит инде, безнең хөкүмәт тә күп эшли, президент та тегендә монда йөри, ниндидер сабан туйлар оештырабыз фәләннәр. Һәм инде әгәр дә безнең саныбыз төшә икән, кими икән, безне тәнкыйтьчеләр әйтергә мөмкиннәр. Менә бит инде сез тырышасыз, барыбер бернинди дә файдасы юк. Бу бер мәсьәлә. Ул безгә ниндидер көч-куәт бирә торган. Икенчесе, ул инде конкрет матди әйберләр белән бәйле. Мәсәлән, каядыр Чиләбе өлкәсендә татар җәмәгатьчелеге мәктәп ачарга тели ди. Һәм андагы җирле хөкүмәткә аналитик справка әзерли. Менә без фәлән 100 мең монда. Безгә мәктәп, тагын бер мәктәп кирәк. Ә инде халык алу санын вакытында, мәсәлән, күрәләр, татарлар саны кимеде, һәм алар нинди җавап кайтарга мөмкин? Сез бит аз, ник соң тагын бер мәктәп сорыйсыз? Әгәр дә күбәйсәгез, ул чакта сезнең ни бар? Хокукыгыз бар сорарга. Монда юк. Монда конкрет әйберләр белән бәйле. Аннан соң бит инде шул халык санына таянып, хөкүмәт акча бирә. Әсбапларга, учебникларга, мәктәпләргә, фәләннәргә. Барсы да бәйле. Мәдәни якта карасаң, ниндидер теге оешмаларга, мәдәни, иҗтимагый оешмаларга барсына да акча таргалат. Димәк, ул бу компания ул бит дәүләтнең 10 елга барлый торган эшчәнлекнең бер документы, нигезе, стратегиясе. Шуңа күрә монда булай гына бу компанияга карарга ярамый, җиңелчә генә. Нәрсә булсын, мин яздырмасам үземне, нәрсә булыр? Юк, була, балаңа төшәргә мөмкин, балалар бакчасы ачылмаска мөмкин, әгәр кими икән саныбыз. Конкрет ул акча белән, бюджет белән бәйле, шулай. Шуңа күрә аның артында зур әйбер тора. Аннан соң бит инде гомумән халык санын алу беренче иттереп монда татарлар кертте, Алтын Урда вакытында. Татарлар кертте. Шуңа күрә безнең өчен ул традицион бер институт дип әйтим. Һәм без монда актив катнашырга тиешбез.
Менә быел гына аны шулай сәясиләштерү башланды. Менә узган халык санын алу да менә шушындый ниндидер бер теге гызыгылар белән уздымы сез ул вакытларны хәтерлисезме инде? Кызыгы белән узды, 2002 елда, 2002 елда Башкортстанда мәсәлән 200 меңгә якын милләттәшебезне башкорт итеп яздырдылар. Андагы җирле хөкүмәт. Башка төбәкләрдә мәсәлән татарның кайбер өлешләрен мәсәлән аерым бер субэтник төркем буларак яздырып, аларны айыру бездән мәсәлән Чиләбе өлкәсендә шулай нагайбаклар белән туры килде. Аларны алар үзләре без аерым милләт язылабыз да шуның белән безгә ниндидер анда Мәскәүдән акча фәлән булачак дип алар бездән чыктылар. Хәзерге вакытта кире сорыйлар керергә. Ни өчен дигәндә, чөнки Мәскәүнең, бөтен Мәскәүнең түгел инде, анда кайбер өлешнең стратегиясе шулай. Каертырга, аннарысын инде алар үзләре битеп бара дигән сүз. Шуңа күрә монда да андый процесс бар. Шул ук мишәр айыру, мишәрләрне аннарысын менә Башкортстанда татар телле башкортлар дигән төркемне булдыру, ул инде ясалма рәвештә эшләнелә. Ни өчен дигәндә, чөнки этнологиядә шундый төшенчә бар. Милләтне нәрсә булдыра, ул беренче чиратта милли үзаң, мин татар һәм инде тел. Теле булмаса, мәсәлән, телен белмәсә, мин татар дип удмурт кешесе әйтсә, ул татар димәк. Инде һәм тел инде икенче чиратта тел. Монда хәйләкәр рәвештә менә сез татар теле, әмма ләкин сез башкортлар ни өчен? Чөнки сез монда торасыз. Ул бит инде тупаслык. Барыбер кичә мәсәлән эфирда бер абзый шалтыратты. Ул әйтә, мине абыемны башкорт итеп яздырдылар, әниемне татар булып яздырдылар, ә мин кемсең? Абзый инде ул яше бар ул кешенең. Димәк, ул проблема бар анда. Һәм инде без аларга аңлатырга тиеш. Ул әйтә, мин татар теле, мин татар мәдәниятен үземнеке итеп, туган итеп тоям, хис итәм. Без аларга аңлатырга тиешбез. Мәдәният аша да сез бийек зур татар дөньясына керәсез, рухиятына. Шуңа күрә эшләргә кирәк, һәрбер татарның йөрәгенә җитәргә кирәк. Аннары менә милли үзаң шулкадәр зәгыйфләнгән заманда менә мондый агитациялар, менә мондый очрашулар, әңгәмәләр, күрешүләр, язылыгыз татар дип менә һәрвакыт өндәп торулар, бу ниндидер киеренкелек кенә тудырмый микән, бигрәк тә менә яшьләр арасында? Элек безнең андай мөмкинлекләр дә юк иде, чөнки 2013 елда әлбәттә ниндидер теге информацион мәгълүмати ресурслар булса да, ысуллар алар теге тоталь рәвештә ниндидер теге йогынты ясамыйлар иде. Хәзер инде интернет аша, шуннан тыш бит инде шул пандемия булу сәбәпле бөтен сөйдә утыра. Шуңа күрә шул интернет, радио аша, телевидение аша без һәрбер татарның башына барып җитә алабыз. Но ни өчен без менә бу компанияны шулай иттереп алып барабыз? Чөнки ул мобилизацион ресурс безнең өчен. Башка андый мобилизацион мөмкинлек безнең өчен булмаячак. Без үзебезне бердәм булуыбызны хис итү өчен шундый компаниялар кирәк тә үзебезгә. Аңлату өчен. Чөнки әлбәттә ел дәвамында без менә актив рәвештә шулай эшли алмабыз. Ул мөмкин түгел. Кешенең ресурслары шекләнгән. Психологик ресурслар, матди ресурслар. Менә бу бер ай эчендә без актив рәвештә, ул бит 10 елга бер генә тапкыр эшләнергә торган әйбер. Шуңа күрә бер ай эчендә без актив эшләргә тиешбез. Ул безнең өчен менә бу 10 ел дәвамында бер теге сынау кебек кабул итәргә була. Руслан әфәнде, аннары менә шундый чорда яшибез, менә пандемия, бу президент атамасы, халык исәбен алу, бөтенесе ниндидер бер җиргә килеп биялде, бәлки бу безнең ниндидер теге киләсе күтәрелешләргә, үсешкә илтә торган бер юлдыр. Шулай ышанып калабыз, чөнки ислам динендә дә шундай әйбер бар. Сынау аша Аллаһ Тәгалә ниндидер казанышларны бирә безгә. Менә без аларны ниндидер теге сынау буларак, кыенлыклар буларак кабул итәргә тиешбез. Әгәр дә без ул
имтиханны дәрәҗәле, мәртәбәле рәвештә үтәбез икән, димәк, аның Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә ни дә булачак, савабы да ниндер, бүләге дә булачак. Аннан соң бер бөек алман фәлсәфәсезче Ницше шулай дип әйтте: безнең үтәрмәгән әйбер безне нык итә. Шуңа күрә менә бу процесслардан нык һәм көчле чыксак, бу безнең өчен әлбәттә бик яхшы һәм бер мәслихәт әйбер. Димәк, һәрберебез әлеге чаралардан тиешле сабагын алырга Сабагларга тиешбез һәм актив катнашырга тиешбез. Әгәр дә актив катнашмаган, әйтәләр бит инде татарда, еламаган балага ими дә бирмиләр. Шуңа күрә бер нәрсә эшләмәсәң, мич өстендә ятсаң, бер нәрсә дә булмый. Татар гомердә үзенең тормышын үзе киләгән. Бөтен нәрсә безгә авырлыклар белән җиткән. Шулай ул безнең язмыш, милли язмыш, шулай тарихи язмыш. Димәк, без менә шулай Аллаһ Тәгалә тарафыннан сайланган милләт буларак. Һәм без радио тыңлаучыларыбызга нинди фикер җиткерәбез? Беренче чиратта без татар икәнебезне онытмаска тиешбез. Татарстан Республикасының хокуклары, мәнфәгатьләре өчен без көрәшергә тиешбез. Чөнки татар милләте республика белән, җөмһүриятебез белән аерылгысыз бер зат. Аларны аерып булмый. Әгәр дә милләт көчле икән, җөмһүрият тә көчле, җөмһүрият көчле мәлдә вакытта, димәк, милләтнең дә киләчәге өметле. Шуңа күрә менә шулай бердәм, бер йодрык буларак алга таба эшләргә, ниндер теге проектларны гамәлгә ашырга Аллаһ Тәгалә безгә язсын. Без сезгә үз чиратыбызда рәхмәт әйтәбез. Кайчан чакырсак та менә шулай иренмичә безгә эчтәлекле, төпле җаваплар бирәсез. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүген бездә Рәхмәт. кунакта сәясәт белгече Руслан Айсин булды.